Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Йомгак ясалды һәм агымдагы елга планнар билгеләнде. Кече Шилне авыл җирлегендә Тукай районының яңа башлыгы белән очрашу узды. Чәй эчкәндә мөһим әйберләр турында фикер алыштылар. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев кыска вакытлы ялда булган хәрбиләр белән очрашты. Шолы халкы мошенникларга 9 миллион сумга якын акча биргән. Шәһәрдә кибер җинаятьләр саны алдагы ел белән чагыштырганда 6 тапкырга артканы. Бу хакта Ичке эшләр идарәсе башлыгы Айрат Ханбиков хәбәр итте. Шәһәр советы утырышында тагын нинди темалар буенча фикер алыштылар. Бу хакта алдагы минутларда. Шолда җинаятьчелек дәрәҗәсе 5%-ка арткан. Ичке эшләр идарәсе башлыгы Айрат Ханбиков сүзләренчә, гомумән алганда 8 мең хокук бузу очрагы теркәлгән. Кибер җинаятьләр өлкәсендә иң зур үсеш теркәлгән. Алдагы ел белән чагыштырганда аларның саны 6 тапкырга арткан. Әйтик, 2024 елда шоллар 900 миллион сумга якын акча биргәннәр. Интернет мошенникларның курбаны булганнар. Нам надо с банковским сообществом собраться и понять, что же дальше делать. Если кто-то из вас решит оформить кредит в банке, вы устанете ходить, собирая документы на получение кредита. А вот в таких случаях буквально за несколько минут почему-то странным образом оформляется кредит под давлением мошенников. Шулык вакытта көчләүләр саны 10%-ка, талаулар 20%-ка, чит миллекне урлау 6%-ка кимегән. Моннан тыш машина урлаулар саны кимегән. Айрат Ханбиков сүзләренчә, мигрантлар саны елдан-ел арта. 2024 елда 24 меңнән артык чит ил гражданы исәпкә куелган. В отношении 308 иностранцев в течение года принято решение судом о выдворении в принудительном порядке за пределы Российской Федерации. Моннан тыш Ичке эшләр идарәсе башлыгы билгеләп үткәнчә, 2024 елда яшүсмерләр җинаяте дә кимүгә киткән. Узган ел полиция тарафыннан экстремистик материалларны халык алдында күрсәткән һәм тараткан өчен 9 беркетмә төзелгән һәм хокук бозуларга этәргән өчен 4 кисәтү ясалган. Работа именно в мессенджере. Telegram выявлены аккаунты учащихся школы 32 и 45, в профиль которых были размещены негативная информация, вовремя выявили, ну и проведена профилактическая работа, изучены соцсети, дети были направлены в Центр психологической помощи «Диалог». Киңәшмәдә шәһәр советы депутаты Татьяна Гурьева кадрлар белән эшләр ничек тора дигән сорауны бирде. Как обстоят дела с кадрами у нас в городе, в частности по участковым, потому что люди жалуются, что в нескольких микрорайонах, например, я знаю, нет у нас участковых. Айрат Ханбиков хәбәр иткәнчә, хәзерге вакытта 25% полиция хезмәткәрләре җитми. Төп сәбәп конкурент булмаган хезмәт хакы. Әмма шәһәр мэры Наил Мәхдиев өстәп әйткәнчә, полиция хезмәткәрләренә кытлык белән көрәшү өчен муниципалитет дәрәҗәсендә чаралар күрелгән. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Йомгак ясалды һәм агымдагы елга планнар билгеләнде. Кече Шилне авыл җирлеге Бәнәдият йортында Тукай районының яңа башлыгы белән очрашу узды. Җыелышта шулай ук җирле башлыгы, совет депутаты, предприятие һәм оешма җитәкчеләре катнашты. Авыл халкын нинди проблемалар борчый? Толырак алдагы минутларда. Светлана Давыдова гаиләсен яңа төзелә торган бистәдә юллар булмау проблемасы борчый. У нас подъем высокий. Вот, например, когда гололед уже, подняться не можем. Вот. Поэтому проехать не можем до участков, которые ближе еще, вот там у нас перемычка построена, еще как-то более-менее могут доехать люди. А вот дальше, кто живет, уже все, в грязь не проехать. Тукай районының башка кешеләре дә хәл ителергә тиешле проблемаларны билгеләделәр. У нас проблемы есть, которые не решаются уже 8-й год. Это отсутствие новой школы. На все сельское поселение у нас на сегодняшний день функционирует одна школа на 250 человек. А фактически проживает уже почти 20 тысяч. Школа очень переполнена, мест не хватает, и очень многие дети вынуждены учиться в ближайших городских школах. В свое время мы складывались, собирали на проект по водоснабжению. Проект как бы изготовлен. То есть вот по поводу прокладки водоснабжения как бы хотел бы узнать.
Почему? Потому что у нас очень плохое качество воды. Жиылышта кеше Шилна ауыл җирлеге башлыгы социаль икътисади үсеш турында сөйләде. 2024 ел уңышлары белән уртаклашты. Чаллы су каналы су станциясенең кеше Шилна авылына кадәр югары басымлы су үткәргечне проектлау төгәлләнде һәм төзү башланды. Эшләр быел да дәвам итәчәк. Белаус бистәсенә кадәр су үткәреләчәк. Также существуют готовые проекты с положительной государственной экспертизой по микрорайонам Восточной, деревни Малая Шильна, микрорайона Манхэттен, села Большая Шильна и улиц Кирова, Титова и территории социальных объектов села Большая Шильна. По данным проектам руководством района направлены заявки для реализации в соответствующие министерства и ведомства. 2025 елда җирле хакимият кеше Шилна авылының Московский урамындагы күп фатирлы йортының эчке бизәлешен төгәлләргә, кеше һәм улы Шилна торак пунктлары арасындагы яңа зиратка кадәр юл салырга, Шилна елгасы аша җәяүлеләр күперен реконструкцияләүгә планлаштырыла. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шәешкәндә мөһим әйберләр турында фикер алыштылар. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев кыска вакытлы ялда булган хәрбиләр белән традицион очрашу уздырды. Ватанны саклаучылар шәһәр башлыгына хезмәтләре турында сөйләделәр, ярдәм өчен рәхмәт белдерделәр. Сугышчылар безнең төшерү төркеме белән дә аралашты. Горец кушаматлы хәрби хезмәткәр алгысызлыкка 2022 ел ахырында китә, Угледарск юнәлешендә хезмәт итә. Аның күкрәгендә 5 медаль, шуларның 4-сен ул СВО барышында алган. Соңгыларның берсе Суворов медале, аны 2 ай элек тапшырганнар. Тагын берсе миналардан арындырган өчен бирелгән. Довели гражданские, что там мина. Прошли с товарищами, проверили, заминировано. То есть возможно, что когда гражданские будут проходить, пострадают, проезжать. Ну или те же военные. Вот. Доложили командованию. Командование говорит, если есть возможность, разминируйте своими силами. Вот. Посовещались, приняли решение разминировать путем подрыва. Тигр кушаматлы хәрби хезмәткәр дә алгысызлыкта 2022 ел ахырыннан бирле. Ул Сватово криминаль юнәлешендә хезмәт иткән, хәзер Авдеевкада ремонт ротасында эшли. Анда сугышта зыян күргән техниканы гына түгел, бронепластиналар һәм өстәмә саклану урнаштыралар. Хезмәте өчен 2нче дәрәҗәдәге хәрби батырлык өчен медаленә лаек булган. Подбитые техники вытаскиваем, ремонтируем их. Я в основном сварщиком уж там работаю. Варим там. Насколько можем делать, делаем. Машину стараемся восстанавливать вовремя, чтобы уже продвижение было. И гуманитаркой нам машины отправляют. Из них баги делаем. Хәрбиләр Чаллы мэры Наил Мәгъдиевка үзләренең сугышчан рухлары турында сөйләделәр. Барысы да җиңүгә ышана. Шәһәр башлыгы мондый очрашулар вакытында әле сугышчылар белән фикер алышуы турында уртаклашты. Говорим о выплатах нашим военнослужащим. Говорим о тех вопросах, которые требуют нашего решения. Вы знаете, что мы поддерживаем шефские связи с нашими воинскими частями. Достаточно большое количество оборудования, медикаментов, продуктов питания, сложной техники доставляем по обращению наших военнослужащих, действующую нашу армию. Чаллы мэры Наил Мәгъдиев хәрбиләрне үзенең тагын бер ярдәмчесе белән таныштырды. Илья Зуев СВО юнәлешен җитәкләячәк. Очень большой актуальный вопрос поддержка участников СВО, особенно тех, кто вернулся и привыкает после войны к гражданской жизни. Там очень много вопросов. Шулай ук Илья Зуев хәрби хезмәткәрләрне тернәкләндерү һәм гражданлык тормышына җайлаштыру мәсьәләләре белән дә шөгыльләнәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Спектакль по знаменитому роману Антона Семеновича Макаренко «Педагогическая поэма» в Русском драматическом театре «Мастеровые».